бардык инде. Андан соңында 9 айдан соң 8 ай жарымна Айгөл туды. 3 көн чагында операция ясаганнар, кишесенә непроходимскка. И миңа әйтмәделәр баланың шундый икәнен. 11 көннән соң шундый ачы хәсрәт килә безгә. Зөфәр осланган дип. Миңа әйтәләр. Балага 11 көнлек вакытта. Син үзең дә больницада, бала да больницада. Мин үзем дә больниста, әйе. Менә шуннан китте безнең тормыш, ачы тормыш. Заттык инде, Зөлфәтне инде. И шуннан соң миңа әйтәләр Айгөлнең күрмәгән. Аннары гына белдең. Әйе. Менә Зөлфәтне күмгәчтен генә миңа әйттеләр инде. Сәбәбен эзләп карарга тырыштыңмы? Ну, ничек дөресен әйтим, әниләре мине гаепләделәр. Как будто минем аркада дип инде. Ну, әнигә хәзер түгел инде менә шул вакытта. Ник ул алдан алар бит белгәннәр минең Зөлфәтнең 2 тапкыр. Ул икән үз-үзенә кул салганы. Ә мин виноват булып калдым. Мин бит аның Айгөлнең хәзер вакысы бар. Аның бүтән нинди нигә үрләргә менгәннәре, мин аны бүтән контактыга куйып бара. И ул менә бит инде анда әллә кемнәр анда жок менә безгә жок кешеләр язалар. Шундый матур иттереп минем Айгөлем суперләр. Әнигә үзенекеләре бер дә жок. Шуан күңел рәнҗи. Ми опалары жок, опасы да бар, никәше дә бар бит аның. Бер олардан ярдәм миңа кирәкми дә, хат ни хәлсез дип әйтүләре ни тора.